Хөрмәтле милләттәшләребез, мин сезне башкалабыздагы Шулпан мәдәният йортыннан сәламлыйм. Биредә Әпипә дип аталучы бик матур телевизион бәйге узды. Анда Россия төбәкләреннән һәм Татарстаннан килгән үзешчән коллективлар татар халык биюләрен тәкъдим итә. Һәм менә шушы матур бәйгедән мин сезгә кайбер мизгелләрне карарга тәкъдим итәрмен. Бүген без Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты, Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Татарстан Яңа гасыр телеканалы белән берлектә беренче тапкыр уздырылучы Әпипә Бөтен Россия үзешчән коллективларның татар халык биюе телевизион бәйгесенә җыелдык. Бәйге Татарстан Республикасының татар халкының милли үзенчәлеген саклау дәүләт программасы кысаларында уздырыла. Бәйгенең төп максаты халкыбызның мәдәни мирасын байыту, татар халык биюен саклау, үзешчән бию коллективларының башкару осталыгын камилләштерү. Гала-концертны рәсми рәвештә ачык дип игълан итү өчен сәхнәгә Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының мәгълүмат хезмәте һәм масса күләм мәгълүмат чаралары белән элемтә идарәсе җитәкчесе Шәйхиева Гөлназ Фердинанд кызын чакырабыз. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез, үзешчән сәнгатьтә йөрүче безнең затлы, зыялы халкыбыз, сезне Бөтен дөнья татар конгрессы Аның Милли шурасы рәисе, Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары Васил Габдулгаез улы Шәйхназиев исеменнән чын күңелдән сәламлыйм. Беренче тапкыр гына узучы әлеге бәйге дәвамлы булсын иде. Бу эштә сезгә уңышлар, сәламәтлек һәм киләчәктә дә Казанда, Татарстаныбызның мәркәзендә кабат очрашырга язсын. Инде үзегезнең төбәкләрегезгә Казаннан җылы рух, күңел шатлыгы, иман байлыгы алып кайтыгыз. Алып кайтып китегез. Эшегездә, шушы матур эшегездә, сәнгатьне яратуда сезгә уңышлар телибез. Исән сау булыгыз. Сезгә шушы бүгенге көн күңелегездә узак матур хатира булып саклансын. Уңышлар сезгә. Әпипә Бөтен Россия үзешчән коллективларының татар халык биюе телевизион бәйгесе быел беренче тапкыр гына уздырылса да, катнашучылар аны бик яратып кабул итте. Мәскәү, Томск, Самара өлкәләре, Пермь крае, Югра, Коми республикалары, Татарстан Республикасы районнарыннан катнашучы коллективларыбыз бәйгенең финалистлары булды. Һәм шуларның иң-иңнәре бүген сәхнәдә ут уйнатачак. Бию коллективларының чыгышын бәяләячәк шәрәфле жюри әгъзалары белән дә танышып үтик. Жюри рәисе, Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе, Татарстанның халык артисты Хәмитов Айрат Ринат улы. Хореограф, культурология фәннәре кандидаты, Мирас ансамбленең җитәкчесе, Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Умәров Дәүләт Исмәгыйль улы. Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының тасвири һәм декоратив гамәли сәнгать бүлеге мөдире, сәнгать фәннәре докторы, Татарстан Республикасының ат казанган сәнгать эшлеклесе, Бакый Урманчы һәм Дамир Сиражиев исемендәге республика премияләре лауреаты Султанова Рауза Рифкат кызы. Татарстан Республикасының мәдәният өлкәсендә инновацияләр һәм традицияләрне саклау ресурс үзәгенең халык иҗатын үстерү буенча директор урынбасары Якупова Эльвина Зөлфәт кызы. Әйтегез әле, менә бүгенге бәйгедә төп игътибар нәрсәгә юнәлтеләчәк? Коллективлар бик күп, барысы да сәләтле. Талантка. Һәм инде һәрбер татар милләтенең биюләрен бөтен дөньяга күрсәтер өчен бүгенге көндә үзебезнең Татарстаныбызда карап, менә күп коллективлар Татарстаннан килгәннәр. Шуларны карап һәм инде бөтен дөньяга күрсәтергә кирәк. Фольклор гына түгел. Һәм инде үзебезнең мул халкыбызны, үзебезнең бик халкыбызны матур итеп сәхнәдә, менә бу матур сәхнәдә күрсәтсәк, һәм инде башка регионнарга тагын да күбрәк икенче елга килсәләр, без бәхетле булырбыз, чөнки бүгенге көндә татар хореографиясын үстерергә вакыт килеп җитте.
Бу беренче мәртәбә узатырган бәйге озын гомерле булсын иде. Билгеле төрле төбәктән килгән безнең иҗади коллективлардан без үзләренең регион үзенчәлекләрен күрсәтүләрен көтеп калабыз. Чөнки һәрбер төбәкнең үзенең милли үзенчәлеге бар. Менә шул шартларны исәпкә алган билгеле бик үзенчәлекле коллектив буларак кабул ителәчәк. Һәм инде без аларның милли йөзен күрсәтүдә, аларның сәхнәдә үзләрен күрсәтү культурасы шулай ук бик мөһим. Мин үзем бигрәк тә менә аларның инде кием салымына, аларның безнең татарга гына хас булган үзенчәлекләрне күрсәтеп, милли костюмның төрле стилизациялары булуын күрәсе килә. Татарстан Республикасының Баулы районыннан келген Дуслык бию коллективы. Яулыклар белән бию. Коллективның сәнгать җитәкчесе Нурия Ризванова. Рәхим итегез. Әйтегез әле, менә бүгенге матур фестивальдә сез нинди бию тәкъдим итәсез? Безнең фольклор биюебез авыл яшьләре дигән татар. Күптәнме сезнең ансамблегез? Безгә бу ел 9 ел була, Алла берсә. Гел яшьләрме? Бәләкәйдән 1 класстан башлап 11 класска кадәр. Менә фестивальләрдә, мондый конкурсларда еш катнашасызмы? Еш катнашабыз. Без лауреаты и дипломанты всероссийских международных конкурсов. Менә яшьләрне үзегезгә ничек тартасыз? Ул бит инде бөтен кеше дә биюче дә түгел, әле кызыктыра белергә дә кирәк. Үзләре теләп киләләрме? Үзегез эзлисезме? Үзләре теләп киләләр, конкурсларга йөрибез, выступлениялар, безнеке сабантуйларга катнашабыз. Бик килешә, күңелләре ята.
Bugün Şeşke Biyo Ansamblı bilen birge kiydik. Biz Sabantı Biyo'nun bik yaratıp, uşatıp boşkarabız. Şunday matur kiyimlerigiz, özügiz şunday matur, barıgızda yeşler, şunday köp yigitler, olar bitinde yeşkina bik defitsit bula. Koyan mine şulay jıyılışıp, uyuşup bittigiz? Bizim yigitler indi köpten bizim ansamblda bir, olar özleri tilep, yürüp katnaşalar olağa şükür. Yigitler min aytып öttüm indi, bik sirek bulalar bitindeler, defitsit halık, olar yürseler de biraz yürülerde taşlılar indi. Nerse bilen jelib itesizmi bu ansambl, ne işi mine şulay ansamblda biyip yürüge oyladığız? Bizning ansamblimiz indi bik zavoklı ansambl. Жетекчиси benim eniyim, Şaymardanova Almira Daniel kızı. Şolay bulgaç, indi min avtomatически 20 işi buldura almayım. Ansamblga eni torttu mu, elle özügizin de tilek buldu mu? Kichkineden tilek de var indi, eni de şunda işlegeç. Başkaça güzeldirak getirip de olmalı değil mi? İn yaratıp beyi turgan beyugiz. Sabantı bizekleri. Bugün başkara turgan Sabantı bizekleri. Ansamblga indi neşe yıllap, hamgımmen koylarda çıkış yasıysız, nende oңuşlarınız var? Kızlarımız aytып ketти bit endi mine biz Көкмара районының Donlıqlı Зур Сәрдік ауылынан келдік. Міне шушы жігітлер, қызлар енді кіші яштан ук шушы Шешке ансамблінде бийіп тәрбиеленіп өскен сәхнені яратушы жігіт қызларыбыз. Біздің Шешке ансамблінің ұйышуына енді 35 жылдан артып кетті. Шүкір етебіз, шуңа көрә яшьләребез бик көп ауылыбызда. Бүгінгі күнде міне шушы Шешке ансамблінде 5 групpada 93 bala şüğürlənə. İndi bu bizning eng zo'r boylığımız deb bilamiz. Bugünkü şuşunday motor festivalde, Epipe festivalinde nindi biyu təqdim etəsiz? Biz bugün garmon biyo kompozisiyasını ko'rsatacak. Biz jırlıyız abi, biz jır biyo ansambl ayında, bugünkü günde biz ayırım biyo ko'rsatacak biz. Mene bugünkü şuşunday motor festivalde, Epipe festivalinde nindi biyu təqdim etəsiz? Biz bugün garmon biyo kompozisiyasını ko'rsatacak. Biz jırlıyız abi, biz jır biyo ansambl ayında, bugünkü günde biz ayırım biyo ko'rsatacak biz. Mene qarayım sizning ansambligizde yeşler de var, ülkenler de var. Köpten mende birge şulay şug'ullanasiz ham nechuk o'rtak til topasiz? Çünki bizning ülkenler özlerining onuqlari bilan, qizlari, balalari bilan barsida birge qatnaşabız. Şuңadır endi ol bizniki o'rtak til yaxshi tabula. Qaylarda konsertlar qo'yasiz? Nende chiqishlar yasaysiz? Söylegiz ele.
Biz türlü rayonlarda çıkışlar yapıyoruz, türlü merоприятиелерде, Пермь краевойларда, российский saban toylarda da çakırdılar. Kaya çakıralar, baş tartmayız. Her vakit hazır bizim numarlarımız. Sizge neçe yaş? Bizning 71 yaş. 71 yaşta da şulay rahatlanıp biyip yürüysüz hele. Yaratan bir yerge. Bundan iş buğun. Mine en iyisi, kızı, anığı. İş buğun. Amında iş gayle, iri, xatını, iyi kızları. Ansamblga albatta endi men tarttım, chunki men yetakchi olarak erimni getirdim. Balalarım barысы da şuşa o'zimiz yanında biyib o'sdilar. Mana endi bizniki ikkinchi qizimiz. Ish qizimiz biyib o'sdilar. Ansambl biz bizniki 2005-yildan boshlab ishlab kela. Bir qavat tatar qolganimiz yo'q. Gel sahnelarda biyib jırlab yaşayız endi şulay. Көңілді ме шул қадар шибер хатын қызлар янында гармон ойнап йөрү? Көңілді. Подводить etmesке тырышам. Ә сезнең гаиләдә ансамбльгә менә шуша биеп йөрергә кемне тартты? Безнең анагыбыз. Ул башлады. Ана Вилия апасы чакырып, ул öğretti инде. Садиктан башлап. Менә кызыгыз да, әни дә, әби дә, онук та бергәләшеп биюе рәхәттер инде улаймы? Өйдә репетициялар ясыйсызмы? Булгылый. Анда хәлле. Күбрәген минут төзәтәләр. Безнең дә әни дә тоже сахнадан төшмәде.
Татарстан Республикасы Дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Ансамбльнең сәнгать җитәкчесе Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Айрат Хәмитов. Дәүләтнең хәерле сәгатендә безнең кадерле, хөрмәтле катнашучыларыбыз. Әпипә бөтен Россия үзешчән коллективларының Татар халык биюе телевизион бәйгесенең финал өлешендә барыгызны да кайнар сәламлибез. Әпипә бөтен Россия үзешчән коллективларының Татар халык биюе телевизион бәйгесенең бүләкләү тантанасын ачып җибәрү өчен сәхнәгә мөхтәрәм оештыручыларны чакырабыз. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты мәгълүмат хезмәте һәм масса күләм мәгълүмат чаралары белән элемтә идарәсе җитәкчесе Шәйхиева Гөлназ Фердинанд кызы. Һәм шулай ук Татарстан Республикасының мәдәният өлкәсендә инновацияләр һәм традицияләр саклау ресурс үзәгенең директоры Мифтахова Алсу Равил кызы. Рәхим итегез. Хәерле көн. Шушы зур, матур сәнгать бәйрәменә җыелган безнең халкыбыз. Бүген без көн дәвамында шундый матур бәйрәмнең шаһиты булдык. Рәхәтләнеп, халкыбызның матур биюләрен карадык. Әлбәттә, килешәсездер. Шундый матур бәйрәм булды бит. Килешәсезме? Менә шушы сәхнәгә, шушы безнең бәйрәмгә килгән барлык катнашучыларга Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шура рәисе, Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары Васил Габдулгаязов Шәйхназиев исеменнән чын күңелдән рәхмәтләребезне җиткерәбез. Шундый матур бәйрәмне оештырган, шундый матур бәйрәмнең кунаклары булган безнең катнашучыларыбыз, әлбәттә, шушы көн белән кайткачтан әле үзләренең өйләренә хатирәләрен уртаклашырлар дип уйлыйбыз. Бүгенге бәйрәмнең иң матур вакытына килеп җиттек. Әйдәгез бергәләшеп хәзер җиңүчеләрне карыйк. Аларга алкышлык. Бүген монда җиңүчеләр барыбыз да җиңүчеләр. Шунда катнашкан һәркем үзенең көчен күрсәтте, үзенең матурлыгын күрсәтте, үзенең бию сәнгатен күрсәтте. Киләчәктә дә бу эшләрегез дәвамлы булсын инде. Без сезне Алла бирсә киләсе елга да шушы сәхнәдә, Казанда, башкалабызда күрергә көтеп калабыз. Исән-сау кайтып җитегез. Безнең теләк шул. Хәерле дуслар. Хочу вас поприветствовать от имени министра культуры Республики Татарстан и Поваренных Христиан от своего имени на таком прекрасном фестивале, который в этом году проходит впервые. Это фестиваль татарского танца. И не зря в этом инициаторами стал Всемирный конгресс татар, потому что татарская культура намного многогранна, но есть нам над чем работать в части сохранения технологии татарского танца, чтобы это транслировалось как татарский танец, сохранилось как татарский танец, чтобы были одеты в татарские костюмы. Поэтому цель этого фестиваля очень великая. Я рада, что сегодня у нас очень много участников, у нас было заявлено, по-моему, около 50 коллективов, в финал прошли только 15, и сейчас мы узнаем имена победителей. Всем желаю победы, здоровья, и на следующий год с еще большими успехами ждем вас здесь же на фестивале. Рахмет! Дуслар, бәйгедә беренче, икенче, өченче урыннарга лаек булмасалар да, жюрибызның күңелен яулаган, мәхәббәтен яулаган катнашучылар бар. Һәм инде бүләкләүне беренче алардан башлыйбыз. Шулай итеп, безнең беренче номинация иң яхшы сюжетлы башкару номинациясендә җиңүгә лаек булдылар. Әтнә гүзәлләре хореография коллективы, Әтнә районы сәнгать җитәкчеләре Курбанова Ләйсән Илдус кызы һәм Алия Абдуллина. Сәхнәгә рәхим итегез. Безнең җиңүчеләребез диплом, чәчәк бәйләмнәре һәм Citilink техника кибетенә сертификат белән бүләкләнәләр. Шулай ук
Традицияләргә тугрылык номинациясендә җиңү яуладылар. Наз бию коллективы. Теләши районы җитәкчесе Низамов Илсур Карикулы. Безнең Наз коллективы шулай ук диплом һәм кибетенә сертификат белән бүләкләнәләр. Киләсе номинациябыз безнең бию сәнгатенә мәхәббәт һәм тугрылык дип атала. Бу номинациядә безнең җиңү яулады Дуслык хореография коллективы Баулы районы җитәкчеләре Ризванова Нурия Җәүдәт кызы. Ел ачышы номинациясында җиңү яуладылар Селяночка хореография ансамбле Тукай районы җитәкчеләре Шелконогова Галина Евгеньевна. Шулай ук безнең җиңүчеләребез диплом чәчәк бәйләме һәм кибетенә сертификат белән бүләкләнәләр. Өмет номинациясында җиңү яуладылар Энҗекәй бию клубы Балбаш районы җитәкчеләре Вәлиева Гүзәлия Рафис кызы. Камиллеккә омтылу номинациясендә җиңү яулады Илһам ансамбле Пермь крае җитәкчеләре Пенкина Эльза Нурихан кызы. Тамашачы мәхәббәтенә лайык булдылар. Ютозы йолдызлары халык бию ансамбле җитәкчеләре Абдрахманова Минзилә Маузир кызы, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре. Бию сәнгатенә булган тирән мәхәббәт номинациясендә җиңү яуладылар Айсылу ансамбле Коми Республикасы Ухта шәһәре Гомәрова Нәсимә Габдрахман кызы җитәкчеләре. Рәхим итегез. Иң яхшы сәхнә образы номинациясендә җиңү яуладылар Нурлы хореография коллективы. Пермь өлкәсе Барга округы җитәкчеләре Нуриева Зөлфия Әхәт кызы. Милли мирасыбыз чагылышы номинациясендә җиңү яуладылар Шәшкә халык ансамбле Кукмара районы җитәкчеләре Шәймәрданова Альмира Данил кызы. Башкару осталыгы номинациясендә махсус жюриның бүләге тапшырыла. Сәмигуллина Зөһрә һәм Халикова Регинага Әтнә гүзәлләре хореография коллективы Әтнә районы. Кызларның үзләрен сәхнәгә чакырабыз. Кызлар беренче, икенче, өченче урын яулаган коллективларыбызны җиңүчеләребезне бүләкләүгә керешәбез. ЭПИП Бөтен Россия татар халык бию бәйгесенең 3нче дәрәҗә, 3нче урынына лаек булдылар. Ык буйлары халык җыр һәм бию ансамбле Мөслим районы җитәкчеләре Салихҗанов Ирек Фаяз улы. Рәхим итегез сәхнәгә. Бәйгебезнең 2нче урынына лаек булдылар. Таң халык җыр һәм бию ансамбле Чүбрәле районы җитәкчеләре Җамалетдинова Лилия Мансур кызы.
игътибар дуслар. Бәйгебезнең беренче урынына лайык булган коллективны игълан итәбез. Güzel Şulman халык ансамбле, Татар биюе халык ансамбле, Пермь шәһәре җитәкчеләре Хәмзина Гөлүзә Газетдин кызы. Birinci, bütün Россия үзешчән коллективларның татар халык биюе телевизион бәйгесенең Гран-при дәрәҗәсенә лайык булган коллектив. Бәйрәм халык җыр һәм бию ансамбле. Пермь крае җитәкчеләре